Һәр депутатка бүген менә шундый кара портфель бирделәр. Аның ішендә киләсе 3 елга бюджет проекты. Ел сайын октябрьдә ул дәүләт сайтында карала, төзәтмәләр кертелә. Проектны сессиягә чыгару бу зур эшнең ахыры кебек. Целый блок вопросов, связанных с бюджетом. Бүген казна турында зурдан сөйләшәләр. 2022 елга керемнәр 294 миллиард, чыгымнар 305 миллиард сум, кытлык 11 миллиардка якын. Аннан соңгы 23-24 елларда да казнада чыгым күбрәк. Җитмәгәнне киләсе ел керемнәре хисабына капларга планлаштыралар. Финанс министры Татарстан казнасының төп чыганагы нефть һәм нефть химиясе сәнәгате дип белдерде. Шулай итеп, 22-24 елларга Татарстан Республикасы бюджеты 45 муниципаль район һәм шәһәр берәмлеге 911 авыл җирлегенең бюджеты төзелде. Муниципаль берәмлекләрнең барлык бюджетлары дефицитсыз фаразлана. Татарстан казнасының 80% республикадагы социаль программаларны тормышка ашыруга тотылачак. Бюджет следующего года... Акчалар дәүләт программаларына бүленә, капиталь төзекләндерү, юллар, корылмалар салу, иң мөһиме кеше капиталын арттыру. Казна проекты Татарстан президенты үз юлламасында куйган бурычларны күздә тотып эшләнде. QR-кодлар кертелгәч, урта һәм кече бизнес тармагына килгән зыян казнада әлегә исәпкә алынмаган. Федераль үзәк эшмәкәрләргә ярдәм программасын әзерли. Будут введены антикризисные меры поддержки бизнеса. Кризиска каршы чаралар күрелә. Бу минималь хезмәт хакы күләмендә грантлар туклану өлкәсе кебек зыян күргән тармакларга 3% кредитлар. Казна мәсьәләләре буенча 2 сәгать фикер алышканнан соң депутатлар беренче укылышта тавыш бирде. Бюджет очень напряженный, сбалансированный, насколько это возможно в условиях пандемии коронавируса, его последствий и влияния на экономику. Значит, считаю возможным его поддержать в первом чтении. Завершаем обсуждение. Киләсе 3 елга бюджет проектын бүген депутатлар хуплады. 5 ноябрьгә кадәр алар үз төзәтмәләрен кертә ала. Тагын бер айдан дәүләт сайтының ноябрь аендагы утырышында төп финанс документны тулаем кабул итәргә планлаштыралар. Бүген депутатлар мәҗбүри медицина иминияте фондының казнасын да карады. Мондары чыгым керемнән күбрәк. Аны ел ахырына калган акчалар хисабына капларга җыйналар. Депутатлар ковид чорында авыручылар артуга һәм моңа бәйле рәвештә фондның чыгымнары белән кызыксында. В следующем году планируется средства на проведение углубленной диспансеризации. Ковид белән авырганнан соң медицина тикшеренүе үтүгә, ягъни диспансерлаштыруга чыгымнар арттымы? Бу халык өчен бик мөһим. Это очень важно для людей. Федераль дәүләт гарантиялары программасы проекты белән профилактика чаралары күләмнәрен шул исәптән коронавирус инфекция кичергән затларга тирәнтен диспансеризация уздыручыга чыгымнарын шактый күләмдә арттыру күздә тотыла. Чыгымнар 1 миллиард сумга арттырачак һәм 4,6 миллиард сум тәшкил итәчәк. Бу утырышта 2021 ел бюджетына да үзгәреш кертелде. Бу ел ахырына икътисадның тутырыклануы һәм федераль үзәктән өстәмә акчалар килүгә бәйле. Аларны социаль тармакка юнәлтәчәкләр. Фәрүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.